Бәйрәм арты бәйрәм каршы алучы Сызрань шәһәрендә туып үскән гүзәл кыз бала Динара Ринат кызы Алмакаеваның бүген 9 март көнне матур туган көне. Ихластан татлы балаларын әтисе Ринат Әтхәм улы, әнисе Алсу Исмаил кызы, абыйсы Марат, әбиләре Флора Сабир кызы һәм Равилә Абдулалим кызы котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Күбәләктәй җиңел итеп очып йөргәндәй адымнарыңны ясыйсың. Ләйсән яңгырыдай ягымлы карашларыңны безгә бүләк итәсең. Җәй кояшыдай җылы күңел түреңнән чыккан хисләрең белән җаныбызны юатып, гомеребезне бизәп, яшәп киләсең акыллыбыз. Сөекле кызыбыз, нәсел дәвамчыбыз улыбыздан соң бик көтеп алынган йолдызыбыз булып туды. Әти-әнисенең, абысының ышыгында патша кызлары сыман иркәләнеп, назланып, тоймадыкта үсеп җитте. Үзенең шуклыгы, шаянлыгы аркасында уңышлы килеш мәктәптә укыды. Иҗади җанлы бала бер тик тормады. Ә без исән нинди генә мавыгуы булса да каршы килмәдек. Киресенчә, бар яклап аңа терәк булдык. Динарабыз таң калырлык йомшак күңелле. Ике яклап әбиләрен дә ул аеруча олылап, хөрмәтләп, һәр вакыт алар янына кунакка кайтырга ашкынып, көннәр саен хәлләр белешеп яши. Абыйсы белән дә уртак тел табып, гел бер-берсенә терәк булып торалар. Балабыз, сиңа карыйбыз да шатланабыз, күзләребез тимәсен. Журналларда төшерер өчен тугансың төсле шул кадәр матур, нәфис үзең. Синең алдагы тормышта бәхетең зәңгәр күк йөзедәй ачык булсын. Бер кайчан да синең алда авырлыклар, киртәләр килеп чыкмасын. Әйе, тигез килеш гомер юлы бармый. Тау башына менергә дә, аска төшергә дә кайшап туры килер балам. Әмма нинди генә урау юллар алдыңда булмасын. Таяныр кешеләрең барлыгын онытма. Дусларның да чыннары гына янәшәңдә булсыннар. Мәхәббәт дигән хиснең дә иң пагын татырга язсын. Горурлыгыбыз булып алда да, барчабызны да куандырып, сайлаган һөнәреңнең югары дәрәҗәле белгече булып, эшеңнән ләззәт татып гомер ит. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Әлегә яшьлектә ул еллар үтсә дә гомер узуы тоелмый. Шуңа гомереңнең һәр көнен җырлап узгандай уздыр. Туасы таңнарың сиңа олы сөенечләр алып килсен, ә караңгы төннәрең якыннар сөюе белән яктыртылсын. Динарабыз, язгы матур алып килде синең туган көнеңне. Чын күңелдән барыбыз да котлыйбыз без үзеңне. Гомереңнең һәр мизгеле сөенеч алып килсен. Күңелеңнең һәр почмагына олы шатлыклар керсен. Сайрар өчен кайткан кышлар сиңа бәхет юрасын. Бәлә-хаза, кайгы-хәсрәт баш очыңнан югалсын. Әбиләрең дога кылып сиңа саулык сырыйлар. Иң дә җылы теләкләрен балам сиңа юллыйлар. Абыеңның иң кадерле бүген бит син кешесе. Олылыйлар сине бүген зурысы һәм кешесе. Бәрәкәтле гомер язсын. Котлыйбыз барыбыз да. Юллыйбыз матур җырларны, тырышып сайлыйбыз да. Кадерле Динара, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Самая красивая, Гузель Уразова! Самый хороший, Элвин Грей! Бергенов, давай! You'll
yot gözlerinden saklarımın. Yaşar biz ikisi elinde. Sen beni yaratkanıga, men seni yaratkanıga. Baxtli yılmayam gününde. Gözlerinden öbermin, kuşağıma kubarmin. Dillerde sula, suyup olmasa. Bu yaş yüreğimde, ayaz gönül kugimde. Yanıqayım senin hakta oylasam. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулилlah. Какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Казан! Кулlar